أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ассалату вассаляму аля Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям, әмма бәгъд. Барча мактаулар, олуглаулар һәм дә шөкерләребез бөек Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә булсын. Аллаһ Тәгаләнең галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән соңгы илчесе пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа саллаллаһу алейхи вәссәламгә Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм дә безнең күңелебез түреннән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм җәмәгать. Бөек Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръән Кәримдә Әл-Гыймран сүрәсенең 185 нче аятында әйтә, Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим, Куллу нәфсин заикатул мәүт, вә иннәмә туваффауна уҗуракум яумәл кыямә, фәмән зухзиһа анин-нари вә удхиләл җәннәтә фәкад фазә, вә мәл хәятүд-дөнья илля мәтәгул горур, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, Дөреслектә һәрбер җан әҗәл ачысын татыячак, ди. Һәм дә Кыямәтнең көнендә һәрберегезгә гамәлләрегезгә карата әҗер-саваплары яисә газабы биреләчәк, ди. Кем җәһәннәм утыннан котылып, оҗмахка ирешә торган булса, ул зул зур уңышка иреште, ди. Һәм дөреслектә бу дөнья матурлыклары ул ялган, ди. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, мөхтәрәм җәмәгать! Чыннан да, һәрберебез, әгәр дә тирә-ягыбызга карый торган булсак, әле күптән генә түгел, яныбызда йөргән танышларыбыз, туганнарыбыз бүгенге көнне инде мәңгелек дөньяга күчеп киттеләр. Әйе, мөхтәрәм җәмәгать! Бәгъзеләре, аларның да араларындагы бәгъзеләре киләчәккә ниндидер планнар корганнар ие, ниндидер хыяллары бар ие. Кемдер карьера ясыйм, кемдер йорт төзим ди, кемдер фәлән эшне эшлим, кемдер мәчеткә йөри башлыйм дип йөриләр ие. Ләкин Аллаһының әмере белән кешенең әҗәле килеп җитү белән ул бу дөньяда бер минутка да калмый күбрәк яшәргә. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, әгәр дә һәрберебез без үзебезне карый торган булсак та, күбебез ниндидер кимчелекләребез бар. Булсынмы ул гаилә мәсьәләсендә, эшебездә, яисә Аллаһ Тәгалә белән мөнәсәбәтебездә ниндидер кимчелекләребез һәрберебезнең бар. Ләкин һаман да менә шул кимчелекләребезне без күп вакытны иртәгә калдырабыз. Иртәгә төзәтермен әле дибез. Ә гаиләдә әгәр дә нидер аңлашылмаучылыклар булса, кайсы вакытны без аны шулай ук иртәгә калдырабыз бу мәсьәләне чишергә. Эш мәсьәләсендә дә кайсыбер әйберләрне иртәгә калдырып торабыз. Бигрәк тә кызганыч, Аллаһ Тәгалә каршысында эшләргә тиеш булган эшләребезне яисә ташларга кирәк булган эшләребезне шулай ук күп вакытны иртәгә калдырып торабыз. Әле без һаман уйлыйбыз, менә бүген, бүген бит әле минем менә шул эшне бетерәсе бар, менә шул эшемне бетергәч, иртәгә мин бу начар гадәтемнән туктармын. Менә бу эшне бетергәннән соң, иртәгә мин намазга да басып китермен, уразасын да тота башлармын, дип әйтәбез. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, әҗәл ул шундый бер әйбер, ул шундый бер авыр хәл, һәм ул беркайчан да кешегә алдан әйтеп килми. Әҗәл беркайчан да кешенең ишегенә шакып керми. Рөхсәтме дип. Ул пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вәсәлләмгә генә әҗәл фәрештәсе килгәндә ишегенә шакып кергән иде. Аннан рөхсәт сорап керде. Рөхсәт итәсеңме миңа керергә дип. Ә башка безнең пәйгамбәребездән башка бер кешегә дә әҗәл керсәм ярыймы? Синең җаныңны алып китсәң ярыймы дип беркем дә безнең яныбызга да керми. Шунлыктан, мөхтәрәм җәмәгать, һәрберебез үзебезнең тормышыбызны, үзебезнең яшәешебезне үлчәүгә салырга кирәк. Әгәр дә күзебез җитә икән, ялгышлыкларыбызны күрәбез икән, кемгәдер җылы сүзне әйтеп җиткезмәдек, кемнеңдер янына барып гафу үтенәсебез бар икән, Ниндидер ташларга тиешле булган гөнаһларыбыз бар икән. Ниндидер эшләрлек, кулыбыздан килә торган изгелекләр бар икән. Аны иртәгә калдырырга кирәк түгел. Аны иртәгә калдырырга кирәк түгел. Чөнки иртәгесе көн килеп җитмәскә дә мөмкин, мөхтәрәм җәмәгать. Мөхтәрәм җәмәгать. Якыннарыбыз киткәндә, Туганнарыбыз киткәндә, күрәбез. Гомер буе туплаган дөнья, мал, дәрәҗә, гаилә, бөтенесе калып бара. Бөтенесе кала, берсе дә безнең белән теге дөньяга күчми. Теге дөньяга безне фәкать шул ун метр ак материалга терәләр дә, итеп, ике метр тирәнлектәге чокырга күмәләр. Әле аның хәтта бу ак материал да, такталары да шул җирдә калып, бер көнне эчереп юкка чыга. Безнең белән бергә фәкать, безнең белән бергә теге дөньяга күчә торган әйбер, ул безнең иманыбыз, ул безнең изгелекләребез. Һәм шулай ук ул безнең, Алла сакласын, динсезлегебез, ул безнең гөнаһларыбыз. Шунлыктан, мөхтәрәм җәмәгать, алдыбызга сайлау килеп басты икән, мин изгелек эшлимме, яисә бүгенгә әле аны калдырып торсам да була, бүген әле бу гөнаһны эшне эшләсәм дә була, иртәгә тәүбә итермен дип, шундый сайлау килеп басканда, әлбәттә, изгелекне алга куярга кирәк. Чөнки әгәр дә менә шул изгелекне эшләгән вакытыңда, Яисә аны эшләү белән әҗәл фәрештәсе килеп тотса сине, син аны алып китәсең үзең белән. Алла сакласын, син әшәкелекне эшләп, яисә эшләгәннән соң әҗәл фәрештәсе тотып килеп тотса якаңнан, шулай ук син шул әшәкелекне, гөнаһны да үзең белән алып китәсең. Әлбәттә, һичшиксез, һәрбер иманлы кеше үзе белән фәкать изгелекләрен алып китәсе килә бу дөньядан. Беребезгә дә гөнаһларыбыз теге дөньяда кирәк булмас. Барчабыз да без фәкать ул дөньяда изгелекләребездә генә мохтаҗ булабыз. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә үзебезнең тормышыбызга карап, шул тормышка дөрес бәя бирергә көч-куәт, ярдәм, зиреклек бирсен, иншаллаһ. Һәм дә киләчәк алдыбыздагы көннәребезне күбрәк изгелекләр эшләп, начарлыклардан, бозыклыклардан тыелып, Аллаһның кушканынча яшәргә тырышырга Аллаһ Тәгалә безгә насыйп вә мияссәр әйдәсен, ярдәмнәреннән ташламасын, иншаллаһ. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вәссәламү аләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кул һуаллаһу ахад. Аллаһус самад. Ләм ялид ва ләм юлад ва ләм якул ләһу куфуан ахад.